Кулларыннан гүлләр қыяды халқыбыз Эльвира Фәрәхетдинова кебек кешеләр хақында. Ул Хансияр ауылында яши Яңа Шүтә улы мәктәбендә рәсем, сызым һәм хезмәт дәресләрен алып бара. Үзендә булган белем осталыкны 2 дистә елдан артык балаларга бирә ул. Кулына қалам алса, чистә кагаз битендә кеше портреты, кул астында булган гади генә материаллардан да күз яуын алырлык уенчыклар ясап куярга, тегәргә, шигәргә һәм бәйләргә сәләтле ул. Мәктәпнең рәсем һәм хезмәт бүлмәсенә аяк атлап керү белән укытучының кул усталыгы, күңел фантазиясе ачылган кебек була. Әлбәттә, иң беренче чиратта игътибарны портретлар җәлеп итә. 20 еллап эшләдем Хансияр мәктәбендә, рәсем укытучысы, сызым, технология укытучысы. Күп еллар түгәрәк җитәкләдем оста куллар түгәрәге. Һәм 2-нче ел инде менә шушы мәктәптә рәсем укытучысы булып эшлим. Кешкенәдән үк инде мин бик яратып ясый идем рәсемнәр, бигрәк тә кеше сыннары, портрет, димәк минем конек дип әйтеп була портрет. Һәм бик балаларны яратуга күрә шушы һөнәрне сайладым да үкенмичә ничә еллар буена хезмәт куям, балаларны тәрбияләп, аларга белем биреп, үземнең булган белемне аларга тапшырып. Сынык бүлмәсенең бер почмагында теккән, чиккән кул эшләре урын алган. Алар укытучының гына түгел, укучыларның да осталыгын күрсәтә. Безне Фәрәхетдинова Эльвира апа бик күп рәсемнәр, бумажный пластиклардан чәчәкләр ясарга өйрәтә. Иң беренче без гофрированный бумагадан чәчәкләр ясарга өйрәндек. Тагын тюльпаннар, менә мондый бумажный пластикадан бүген менә шундый матур чәчәкләр ясадык. Без әниләр бәйрәменә букет ясадык һәм аларны әниләргә бүләк иттек. Эльвира Фәрәхетдинова җитәкләгән остакуллар түгәрәгенә йөрүче укучылар үз куллары белән һәр бәйрәмгә якыннарына бүләк әзерләргә тырышалар. Быелгы әниләр көненә алар ләлә чәчәкләреннән букет ясап, иң газиз кешеләрен сөендергәннәр. Киләчәктә укытучының зур хыялы укучыларына да портрет ясау серләренә төшендерү. Портрет ясау инде минем кечкенәдән күземнең шөгылем булды. Һәм шулай ук минем тумыштан ук әти-әниләр дә, әти ягыннан да портрет ясаучылар, рәсем ясаучылар күп иде. Һәм шулай ук ничектер портрет ясаганда кешенең ишке уй-фикерләрен күрсәтеп була, аның төп ничек дип әйтим, натурасын дисәм була инде русчалата. Һәм и портрет ясауда минем үземнең техникал графика, димәк, вади калям белән, простой карандаш белән. Шушы портретларны ясауда күптән шөгыльләнәм. Шулай ук үземнең якыннарымны, туганнарымны һәм шулай ук бүләк итеп, бүләк ясар өчен портретлар ясыйм инде. Эльвира Фәрәхетдинованың тагын бер сәләте бар. Ул бик оста итеп диварларга да рәсем төшерә белә. Ул ясаган рәсемнәр мәктәп ашханасын бизи. Безнең мәктәп капиталь ремонтация. Һәм шушы бүлмә ап-ак килешкәдә шушы мәктәп бүлмәле булдык мәсәлән. Әзерәк ничек дип әйтим? Күңеллелек кертер өчен шулай ук оформлятьләргә булдык, бик матур гына күренеш. Самовар, чәй кирелеше. Шулай ук менә монда безнең оста повар, һәм менә монда ашыбыз тәмле булсын дигән татар милли киемнәрдә без ясап башладым. Ясап үтәбез. Күңел матурлыгын тирә-юндәгеләргә өләшә белүче, һәр бала күңеленә ачкыч табып, белем һәм тәрбиә белән бер рәттән һөнәр өйрәтү, сәнгать орлыкларында укучылары күңеленә салучы укытучылар булуы үзе бер сөенеч. Индира Сайфуллина, Айдар Гарафетдинов, Баулы телевидение.